Hayırlı kün, hürmetli karşılarımız. Bugün bizning Dünya Studiyasında qonaq var. Ol bik köpler bizning yaratgan җырчысы, халкыбызның популяр җырчысы, Татарстанның халык артисты Резида Шәрәфиева. Hayırlı kün Резида. Hayırlı kün Гүлназ. Резида, менә безнең бүгенге очрашуыбыз, әлбәттә, шушы пандемияда вакытында очрашу. Бу көтелмәгән вазгыять бөтенебезнең тормышын башка якка үзгәртте дә куйды. Әмма синең тормышында үзгәреш булдымы? Сиздеңме син шушы пандемия вакытын? Ул инде Гүлназ сизелмеше калмый инде, сизелә ул бүтән яктан да сизелә, ул финанс ягыннан да сизелә. Умумән без бит инде өйдә утыра торган кешеләр түгел. Бу менә шушы пандемия вакытында аның бер минусы да күп бар инде. Минуслары да бик күп. Плюсы да бар аның әз генә шушы якыннарың, туганнарың, әниләрең, менә туган авылың күбрәк, менә бакча, кырлар, шушыга күбрәк шушы тирәдә йөрисең, шуңа күбрәк игътибар итәсең, якыннарыңа игътибар. Резида, сүзенә беләм, якыннарга игътибар синең тарафтан һәр вакытта да булды, бар һәм булачак дип беләм. Мәсәлән, синең кебек артистны белмим мин. Менә син үзең өчен генә яшәмисең, син туганнарың өчен яши торган җырчы. Мин беләм, мәсәлән, инде менә караучыларыбызга әйтеп китим әле, кызык та булсын, бәлки үрнәк аларга да бер мисал булып торыр. Узган ел теге Норат күркәсен җыярга дип урманга бардык без. Мин анда ярты литр банкада җыеп кайта алмадым, чөнки тапмадым, буем да җитмәде. Булса күренгән булса җыйган да булыр дидем. Син шул вакытта җыйды чиләк Норат күркәсе җыйдың. Һәм шуны эшкәртеп, шуның сиробын ясап, туганнарыңа да таратып чыксың. Менә ничек иренмисең Резида? Иренмим, мин яратып эшлим бу эшне. Аларның инде бөтенесенең дә мөмкинлеге юк, эшләп нәрсәдер эшләп тарата торган. Минем мөмкинлегем бар икән, нишләп мин аны таратмаска? Мин әле шул туганнарга да таратам, әле дусларга да таратам. Кемдә юк, шуңа таратам. Ул бит әле үзе күңелле, рәхәт. Булыша алсаң, үзе бер рәхәт. Ашыктыра гомер юлы, йөгергән кебек үтәм. Günahlarım yok түгелдер, күпме язылган икән. Буялмасын иде күңел, үкенешкә калмасын. Онытмыйк әле Ходайны, бездән сорау аласын. Гомер юлы, сикәлдәле бармалы. Адашмам, ялгышмам әле, күңелем бит догалы. Әй бу гомер юллары, гомер юлы, сикәлдәле бармалы. Адашмам, ялгышмам әле, күңелем бит догалы. Әй бу гомер юллары. Беркемгә дә үпкәләми, беркемдә рәнҗемәсен. Безнең өчен әнкәйләрнең йөрәге әрнемәсен. Гомер юлы, сикәлдәле бармалы. Адашмам, ялгышмам әле, күңелем бит догалы. Әй бу гомер юллары. Туган авыл, туган як, туган нигезгә мөнәсәбәттә синең башка төрлерәк. Башка төрле, бик яратам Син туган айга ничә тапкыр кайтып киләсең Минзәләгә? Бик күп. Мин атнасына бер 3 тапкыр кайтырга да мөмкин, шулай килеп чыгарга мөмкин. Бер атнадан артык мин ята алмыйм. Мин кайтып килергә тиеш. Анда эшлейме мин теге юл арасында кирип чыгуда шунда авылга кайтмыйча мин түзәлмим. Монда гына ята алмыйм. Нәрсәсе белән тарта ул? Белмим. Анда туган юк, аның бит әле кайтканда кайчагында инде иртәрәк кайтырга туры килә, кояш чыгып килә, кояш батып килә монда. Аның һавасы, аның табигате, ул аны аңлатып бетергесез. Әни, Аллага шөкер, исән сау. Ничек кайтмыйсың инде үзеңнең туган нигезеңә, әниң янына? Бик рәхәт мизгелләр. Яратып кайтам. Аннан соң тагын бер матур эшне әйтим әле, син улай берлән әйтмәячәксең, менә дустым буларак беләм, башкалар да белсен дим инде мин бу айберне. Менә син авылда ябылган мәктәптән кадерсезләнеп яткан китапларны җыеп алып килеп, шуның тузаннарын сөртеп, Казандагы китапханәгә тапшырган кеше дә бит әле. Онсын әле аның бер кеше дә белмидер, Гөлназ, моны бүтән дөньяга сибу була инде. Мин аны сөйләргә уйламаган идем. Сиңа гына сөйләгән идем.
Biz инде ничектер шул мәктәп ишек алдыннан үләннәр җыеп, тавыкларга, нәрсәләргә әни белән кергән төштә кирип чыгасы иттек. Безнең инде анда интернат бар. Ачык, ишекләр ачык тора инде. Кирсәк шунда. Анда бик күп яхшы китаплар, алар инде кадерсезләнеп, алар инде җыелып куелган булгандыр. Теге ташландык дип әйтим, караучысыз өйгә балачагада керә бит инде. Алар аны таратып бетергәннәр. Мин аны күреп шаккаттым да, теге әйбәтрәк китапларны җыеп, тузаннар сөтеп, юып, берәмендә Казанга алып килеп, мин аны библиотекага тапшырдым. Шундый классик әсәрләр бар. Искиткеч китаплар бар. Аннан нәрсә генә юк. Аннан соң Резида менә иҗатка әйләнеп кайтсак, җырчы өчен әлбәттә тамашачы булу кирәк. Ә менә синең тамашачың кем? Өлкән яшьтәгеләрме, апалармы, ир-атлармы, җегетләрме, кызлармы дигәндәй? Менә мин инде ачык кына әйтәлмим. Барган җиремдә гел инде менә шулай хатын-кызлар, минем ирем сезне ярата, менә минем ирем, ир-атлар ярата, нишләп яратканын соң әйтәлмим. Әллә минем тавышым арарак сымаган булган өчен яраталар микән? Шуңа минем ирем сезне ярата дип әйтәләр дә, әйтәм, сез яратмыйсызмы әллә? Мин дә яратам ди. Шулай ирем күбрәк ярата дип әйтәсе килә инде. Менә әле бер көнне генә игътибар иттем, бер тутырып карадым дигән җырны җырларга бөтен ирләр сиңа кушылып җырлап утырдылар. Менә бу да димәк ир-ат тамашачының сиңа игътибары һәм мәхәббәте зур икәнен күрсәтә торган әйбер дип уйлыйм мин. Аллага шөкер. Шулай булсын инде Гөлназ. Әйе, шулай булсын, игътибар үзәгендә булып, теге тамашачының яраткан җырчысы булып узак яшәргә язсын әле. Амин. Синең күзләргә карыйм, зәңгәр күлгә бөктирән, сихри моңлы нурга тулы сагышта барын күрәм. Бер тутырып карадың, иргәләдең, назладың, күз нурларын алып килде миңа сөю назларың. Бер тутырып карадың, иргәләдең, назладың, күз нурларын алып килде миңа сөю назларың. Ике күзің ике йолдыз балқый күңіл түрімді, сүйуің хақ исемеңіні сақлым көңіл түрімді. Бір тұтырып қарадың, иргәләдің, назладың, күз нұрларын алып келді миңа сүйу назларын. Бір тұтырып қарадың, иргәләдің, назладың, күз нұрларын алып келді миңа сүйу назларын. Күзләр гашык итте, йөрәгем сагышлана, тормышым аягы булырган гомерем агышында. Бер тутырып карадың, иргәләдең, назладың, күз нурларын алып килде миңа сөю назларың. Бер тутырып карадың, иргәләдең, назладың, күз нурларын алып килде миңа сөю назларың. Синең иҗатыңда күбрәк менә моңсурак, озынрак һәм ниндидер менә әйтәсе килгән сүзләреңне халыкка җыр аша җиткерә ала торган җырларың барлыкка килде. Авторлары шуларның кемнәр? Мин инде андый җырларны мин гомумән элек җырлый башлаганда ук шундыйрак җырлар белән кирип киткән идем инде мин. Инде заман үзенекен итә, әзрәк тизрәк җыр, тагын күңеллерәк җыр, шундый җырларга соңгы арада шундый җырларым күбәеп китте. Менә хәзерге менә 1-2 соңгы елларда шундый сүзләре бик матур. Аннан соң теге тормыш турында, гомумән мәхәббәт турында гына түгел, бөтенесе менә шундый дуслык, гаилә, тормыш, яшәү, гомер, алга барабыз бит инде Гөлназ. Шуңа күрә шундыйрак җырлар сүзләренә бик катты игътибар итеп, шундыйрак җырлар җырлыйм. Менә бу соңгы вакытта бер билмим бер унлап җыры бардыр. Риваль Хисмәтуллин белән Айгөл Вәлиуллина сүзләренә язылган җырлар бик күп минем репертуарымда. Аларның җырлары бик матур инде. Җыр җибәрәләр, мәйтәм бөтенесен дә җырлап бетереп булмый. Менә ул гел миңа атап язылган сыман. Сүзләрдә, көйдә шулай. Соңгы вакытта инде менә
Илшат Харисов, менә безнең Ширмешән егете, аның сүзләре бик матур. Аның сүзләренә язылган Ринас үзебезнең Чаллы егете Ринас Әхмәтов көенә язылган җырларым бик күбәйде. Шушы ук нидә бу? Бу да шушы ук юнәлештә бара. Менә бик яратып шундый яңа күлмәкне яратып киясең бит әле. Җырларымны да шулай яратып менә күрсәтәсем килә тамашачыларга. Бик матур җырларым бар әле минем җырланмаган. Алла бирсә, менә шу концертлар сезоны башланып китсен Алла дә, теләсә. тамашачыга җиткергәсен ул җырларны. Менә хәзер бер көнне җырлап күрсәттең, әле табадан төшкән җыр дип әйтеп тә булмый, бер генә куплетын, менә шул җырны тагын безнең караучыларыбызга җиткерик әле. Дисеңме? Әйдә. Тир түгәбез, тез чүгәбез, артык күпне көтәбез. Гел ашкынып дөнья куып, арып туеп бетәбез. Арып туеп бетәбез. Юкка кимә, янып йөрмә, жан уйлардан бушамас. Хыял шынга шалмаса, Аллах сине ташламаса, бәндә сине ташламас. Аллах сине ташламас. Рәхмәт Реза. Искиткеч матур җыр әйе ташламасын. Ходай Тәгалә һәрбер хатын-кызның куанышы бала бит инде. Инде Зөләйхага әйләнеп кайтыга, Зөләйха зур, буе белән синең буйда. Шулай. Менә син Зөләйханың кем, нинди кеше булуын теләр идең? Беләсезме, мин аның бик бәхетле булуын теләр идем хатын-кыз буларак. Гомумән шушы дөньяда, шушы җәмгыятьтә ул үзен үзе табардай булсын иде. Без инде бергәләп тә эзлибез. Хәзер инде профессия дип әйтимме, һөнәр эзли үзенә. Әни кем булыйм микән? Бысын карый, тегесен карый, әле балачага бит ул акчасын карый. Әни минем акчасы күпме ди? Кызым, әле мин әйтәм, акчасы булганчы, бит әле үзеңне күрсәтергә кирәк, эшләргә кирәк. Мин аның чын кеше булуын телим. Ул булсын тыйнакта, ул булсын тырышта, ул булсын менә ялкау булмасын, ул менә шундый кеше булуын телим мин аның. Кеше булсын, бәхетле булсын, гомумән матур хатын-кыз булсын. Амин. Болынларда кутлап йөри, канатлы аты бузатылар, канатлы атларда йошып, кайтса сабый шаклар, сабый шак, сабый шак, ул үзе канатлы, кыңгыраулы үргер дөнья, моң сагышлар аңая. Сабый шак, ул үзе канатлы, кыңгыраулы үргер дөнья, моң сагышлар аңая. Ümmət ağışları, yüreğim sağışları, balla şahını iske düşüre, kıngırav davışları. Sabı şah, ul özü kanatlı, kıngıravlı irgin dünya, mung sağışlar аңая. Sabı şah, ul özü kanatlı, kıngıravlı irgin dünya, mung sağışlar аңая. Резидә, менә бүгенге көндә синең иң зур теләгең нәрсә? Беләсең, Гөлнуз, менә мин шушы халәтемдә, менә шушы яшемдә, шушы төшемдә мин үземне шул хәтле яратам. Мин бер генә елга да кайтмас идем кире якка. Менә шушында мин яшим, шушылай миңа рәхәт. Мин үземне шушы килеш яратам. Һәм мин теләр идем, минем теләгем исәнлек, саулык теләр идем. Ул менә рәхәт бүген барыбыз да исән сау, шулай бит. Сау сәламәт. Менә шушы саулык, сәламәтлек безне ташламасын. Сау сәламәт булып, илләребез тыныч булып, шушылай матур очрашырга язсын. Сәхнәләргә рәхәтләнеп чыгып, тамашачылар белән күзгә күз карашып, рәхәтләнеп җырларга язсын, матур җырларыбызны, матур киемнәребезне күрсәтеп. Менә шушы зур бәхет.
Amin. Исәнлек, саулык һәм очрашу. Amin. Нәкъ шул ук теләкләрне үзеңә җиткерәм, Резидә. Ходай кабул итсен. Amin. Без Алла бирсә зур концерт залларында маскаларсыз яраткан җырчыларыбызның иҗатларын яңадан күрергә язсын. Amin. Уңышлар, гаилә иминлеге, саулык, сәламәтлек телим. Исән Рәхмәт. сау булыйк. Amin. Бүген безнең Дөнья студиясында кунакта бик күпләребезнең яраткан җырчысы, Татарстанның халык артисты Резидә Шәрәфиева булды. Ә мин Гөлназ Шәйхи бүгенгә сезнең белән саубуллашам.